Ранил Алимовның бу инде 8-нче урып җыю сезоны. 14 яшьтән комбайнда йөри ул. Кырлык булгач быел уңыш начар ди яшь егет. Былтыргы елларны эшләгәндә көненә әгәр 7-8 бункер суксак, быелларга инде 2-3 бункер чыгуы ул инде разницасы зур аның. Шуңа күрә сиздерә, дөресен әйткәндә. Хәзер монда арпа будай сугалар, урып җыюга алдан әзерләнгәннәр, техниканы яңартканнар. Biz уборкага бит әзерләндек. Быел 2 яңа комбайн алдык, акрас. Бер иске комбайн алдык. Булып чыга безнең 5 комбайныбыз бар. Безнең инде нагрузка бер комбайнга 600-650 гектар. Күрше басуда инде салам әзерлиләр. Сазлы урын булганга монда уңыш югарырак чыккан. Менә бу басуда инде комбайннар үз эшләрен башкарып киттеләр. Бүгенге көндә пайщикларга, механизаторларга салам приславышы бара. Урожай инде уртача 19-дан артык. Бу саннар тагын да түбәнрәк булыр иде. Язын ашлама кертү ярдәм итте ди хуҗалык директоры. Быел беренче тапкыр җирне сыек ашламалар белән эшкәрткәннәр. Сложный удобрение керттек, аннан соң кас белән эшләдек. Кас керде безнең где-то 160 литр на гектар. Засуху үзегез күреп торасыз, җир яргаланып бетте. Корылык булды быел бик нык. Хуҗалык агрономы сүзләренә караганда районда быел явым төшем аз була. Бу тамыр системасына да, бөртекле культураларның үсешенә дә нык йогынты ясый. Шунлыктан урып җыюга иртәрәк чыгалар. Быел иртәрәк чыгылды, бүтән вакытта әле менә шушы август вакытларында әле былтыргыдан алып чамалыйм инде. Август вакытында без кергән идек азимойларга гына. Быел инде менә августның бүген 3-се без уже арпаны урып ятабыз. Бу нык иртә керелде дип шутланам. 21 год выдался очень тяжелый, можно сказать. 2021 ел бик авыр килде. Явым төшем норма буенча 2070 мм тиеш иде, ә бездә ул 50 мм гына булды. Быел корылык безне 2010 елга караганда да күбрәк сынады дип әйтергә кирәк. Әлмәт районында урып җыюның инде яртысы тәмамланган. Август азагына эшне төгәлләргә планлаштыралар. Әлмәт районыннан Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.